Йылға күлләр өстендә боз қатса да, ул юқа әле. Бозға кіру куркыныч. Тик кайбер балыкчылар саклык чаралары турында оныталар. Боз өстендә балык тоталар. Коткаручылар уайымсыз балыкчыларны ачыклап кисәтү максаты белән Миша елгасы буйлап рейдка чыкты. Боз бик юқа әле. Нибары 3-5 сантиметр чамасы гына. Каты салкыннарын да булганы юк. Тик балыкчыларга гына кем әйтмешли диңгез тубыктан. Бызга аяк басу белән шатлап торса да, ваемсыз балыкчылар туктап калмый. Гадәттән тышкалар министрлыгы белгечләренә тәртип бозучыларны ачыклау җиңел булмады. Кызгылт сары жилет кигән хокук сакчыларын күрүгә качарга ашыктылар. Әмінә Вячеслав Амбрусов безнең иҗат төркеме белән бик теләп аралашты. Ул балыкны ярга басып тота. Без катламының юка, әле бозга кергә иртәрәк булуын әйтте. Аны балыкларның аз булуы борчый. Моңа браконьерлар гаепле дип саный. Можете зимой выходить на Волгу. Кышын өйдел өстенә, дөресрәге Отавай авылы янына килсәгез, гаҗәпкә калыр идегез. Балык тоту өчен 30-40, 100 метрлы ятмәләр куелган була. Ятмәләр бик күп. Бак балыкларда шунда эләгеп әрәм була. Тәҗрибәле балыкчы әле берничә ел элек кенә 1 сәгать эчендә кармак белән 2 килограммга якын балык тотуын исенә төшерде. Хәзер кармак белән бер балык тотуы да җиңел түгел ди. Шулай да балыкчылар юка бозга керүдән курыкмый. В данный момент был состав... Юка бозга кергән өчен 4 административ беркетмә төзелде. Рейдның максаты күбрәк балыкчыларны кисәтү, саклык чараларын күрсеннәр иде. Киләсе ел көндәрендә дә шундый рейдларга чыгабыз. Bir атна дәвамында һава температурасы уртача 10 градус салкын булганда гына безнең калынлыгы 7 сантиметрга җитә. Ул чакта да без өстендә сак булырга кирәк, диләр коткаручылар. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.